Assalamu alaikum, muhterem milleteşler. Siz Tatarstan Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студияда Илдар Кыямов. Бу көннәрдә бөтен татар җәмәгатьчелеге яңа куелыш, Сөембикә операсы куелышы турында сөйләшә. Мәдәниятебездә зур яңалык. Һәм без дә әлбәттә читтә кала алмадык. Татарлар тапшыруы студиясендә кунакта әлеге операның авторлары. Либретто авторы Татарстанның халык шагыйре, Россия дәүләт премиясе лауреаты Ринат Харис һәм композитор, Россия Федерациясының атказанган сәнгать эшлеклесе Габдулла Тукай премиясе лауреаты Резидә Ахиярова. 11 еллык тәнәфестән соң Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера балет театры яңадан милли репертуарга мөрәҗәгать итте. Сөембикә операсы премьерасы белән 26 сентябрь көнне яңа сезон ачылды. Яңа спектакльнең режиссеры Санкт-Петербургтан чакырылган Юрий Александров, сәхнә бизәлешен Мәскәү рәссамы Виктор Герасименко башкарган. Төп образ Сөембикә партиясе драматик сопрано Гульнора Гатинага тапшырылган иде. Сөембикә ханбикә образының татар дөньясында кабат сәхнәгә чыгуы аеруча сөендерә. Чөнки Сөембикә милләтебез өчен тарихи бер шәхес, Казан ханлыгының соңгы җитәкчесе генә түгел, бәгырь түрендәге кабатланмас бер символ. Мөстәкыйль дәүләтнең мәңге онытылмас, шанлы гәүдәләнеше дә. Хәерле көн, сезне студияда күрүебезгә шатбыз. Исәнмесез. Тәбрик итәбез уңышлы куелыш белән. Рәхмәт. Ренат абый, операның әлбәттә үзәге ул либреттодан башланадыр дип уйлыйм. Шуңа күрә бу сорау сезгә беренче сорау. Әсәрнең идеясы кайчан туган иде? Моны либреттодан башланады дип әйтәсез. Әсәр һәр вакыт идеядан башлана. Идея бер үзегенә тумый. Әлбәттә, ул бер кеше башында да туырга мөмкин, ике кеше башында да. Без шәүләшеп, менә театр директоры Резидә Ахиярова, мин шәүләшеп, театрга менә нәрсә тәкъдим итәргә ди уйлашып утырганда, башыбызга төрле идеялар килде, берничә идея. Шулар арасыннан бергәләшеп без менә шушы Сөембикә идеясын хуп күрдек, һәм мин Сөембикә операсына либретто яза башладым. Шуннан да шактый гына кызык. Сюжет, фабула турында да бер-ике сүз әйтеп китәргә кирәктер инде. Бөтен кеше дә карап өлгермәгәндер әле. Сюжет бик гади. Бу бер хатын-кызның язмышы, Сөембикәнең язмышы. Ул 1551 һәм 1552 елның август тирәләрендә, сентябрь тирәләрендә, менә шушы айлар тирәсендә киеренкелек үскән бер дәвер. Шушы киеренкелек үскән бер дәверне чагылдыра. Әле Казан ханлыгы алмаган, Иван Грозный гаскәрләре Казанны алмаган. Менә шушы вакытларда Казанда, Мәскәүдә, Касыйм шәһәрендә нәрсәләр булган. Әлбәттә, төп нигездә Сөембикә язмышы. Шушы язмыш күзлеге аша без шул чорны чагылдырдык. Резидә ханым, Казан ханлыгы чоры атап әйткәндә, борынгы дәвер музыкасы, төрки татар музыкасы турында мәгълүматлар әле күп түгел. Сез менә композитор буларак бу әсәрнең аһәңен, интонациясын тапканда нәрсәләргә нигезләндегез? Әлбәттә, сез дөрес әйттегез, андый җырлар, бәйтләр сакланып бетмәгән, әлбәттә. Һәм сакланса да, мин барыбер цитаталар үземнең иҗатымда кулланырга тырышмыйм. Бу әсәргә мөрәҗәгать иткәндә дә мин үземнең интонацияларыма таянып музыканы яздым. Һәм шуны әйтәсе килә, барыбер туры килде бер цитата кертергә, ул инде режиссер теләге буенча. Ноченька дигән җыр Грозный сараенда шул җыр яңгырый. Иң башта, өченче картина башланганда. Ул инде режиссер теләге. Мин үзем аны кертергә бик теләмәгәндә идем, но ул атмосфера өчен кирәк иде. Шундый нәрсә килеп чыкты. Ул беренче мәртәбә минем иҗатымда, мин гадәттә гомумән цитаталарга мөрәҗәгать итмим, халык җырларын кертмим, хәтта менә безнең Тукай мәхәббәте турында опера язгач, миңа күп кенә ханымнар шалтыраттылар, ник тәфтиләүне кулланмадыгыз, ник тәфтиләүне без бу операда ишетмибез дип. Ну, ул минем иҗади принцип. Мин үземнең интонацияларга таянып музыкамны язам. Ничек мин менә үзем хис итәм, ул образны ничек күрәм,
үзем алар өчен җырлап, алар булып язам мин. Шуннан да бу өчен композиторга хас әйбердер дип уйлыйм. Шулайдыр. Ренат әфәнде, бәлки менә икегезгә дәдер бу сорау. Режиссер белән башка өлешләрдә, башка җирләрдә килешеп эшләдегезме? Аның мәсьәләне хәл итүләре белән ничектер, аның карашы белән дип әйтик, интерпретациясе белән. Либретто барлыкка килгәч, иң алдан ул либреттоны бит әле сынап карыйсың. Театр укый, аларның фикерләре була, композитор укый, аның фикере була, башка кешеләргә күрсәтеп карыйсың, аларның фикерләре була. Барсында исәпкә аласың. Инде эш башлар алдыннан, әлбәттә, режиссер, композитор, либретто авторы бергәләшеп утырып, баштан аяк аны тикшереп чыгасың. Режиссерның үз таләпләре була, аның күз алдына нәрсә килә, күз аллый ул Техник гәүдәләнештә бар бит әле. Техник сүрәтләрдә бар, барса да бар. Шул таләпләрдән чыгып, ул үзенең теләкләрен әйтә. Гомумән, либреттога әллә нинди үзгәрешләр кермәде. Менә композитор белән режиссер, алар инде мин шаккатып карап тордым, читтән генә әйбит. Резида Закиевна менә эшли башлаганнан бирле режиссер белән бер рәттән эшләделәр. Чөнки режиссерның башына идеялар килә, аны кабул итәбезме, итмибезме, алар тикшерәләр, сөйләшәләр, килешәләр. Шуннан соң килешсәләр, Резидәгә яңадан музыка язарга туры килә, я кыскартырга, я үзгәртергә. Операның ни дәрәҗәдә кыен эш икәнен мин читтән карап, тетрәнә, куркып күзәтеп тордым. Аны менә әдәбият. Мин аны сиздем. Ни булып чыгар бу дип. Чынлап әйткәндә, менә мин Ренат абыйның сүзен дәвам итәм. Без бик тыгыз элемтәдә булдык. Юрий Исакович Александров куйды бу әсәрне. Ул Петербургта яши, әлбәттә, аның үзенең театры бар, Санкт-Петербург опера дигән. Һәм либретто әзер булгач, Ренат абый аны үзе бик матур иттереп тәрҗемә итте рус теленә. Шул хәтле ул зур дәрәҗәдәге шул матур рус теле белән язылган ул либретто. Без аны күрсәттек, аннары инде менә режиссерга. Һәм режиссер үзенең концепциясын безгә сөйләде, тәкъдим итте. Һәм бу концепция буенча мин тагын инде кабат-кабат берничә мәртәбә аның белән очрашып, без нинди сценаларны ничек язарга әйтеп, нинди характер булырга тиеш. Бөтенесен алдан сөйләштек. Менә шул сценарий буенча инде мин шумып инде яза башладым. Инде менә әсәр әзер булгач, май айында тыңлап карадык шунда черновой вариантны. Анда кыскартулар тагын эшләдек. Бик күп музыка өзекләрен кыскартып, мин үзем аларны кыскарттым, чөнки безгә бик әһәмиятле әсәр төгәл булып, шундый цельный булуы. Шуңа күрә мондай нәрсәләр гел ул килеп чыга. Хәтта без сәхнәләштергән вакытта, инде сентябрь айында, тагын ниндидер өзекләрне көчлерәк иттереп оркестровать иттем мин. Аннары бер урыннан икенче урынга без күчердек кайбер өзекләрне. Ничек сәхнәгә әйбәтрәк туры килә, чөнки инде ул эш булды, декорациялар куйгач. Кайбер сәхнәләрне, кайбер картиналарны икенче музыка белән ачтык. Алдан сөйләшенгәнче түгел. Ансы да, андый эшләр бик күп була ул сәхнәгә куйганда әсәрне. Андый нәрсәләр булды Алтын Урда балетында. Ансын инде без соңгы көнгә кадәр балетмейстер Ковтун белән эшләдек. Яңа өзекләр хәтта язып, төн арасында. Иртәнге инде анда ноталар, бөтен пультларда ноталар булырга тиеш иде. Хәтта шундый моментлар булды. Но монда әйбәтрәк ул яктан барыбер күп шундый үзгәртүләр булды.
Гомумән, менә мин уйлыйм, Александров үзе постановщик буларак. Ул бик опытный кеше, ул Ласкалыда куйган кеше, Метрополитен операда, Мариинский театрда, Большой театрда куйган режиссер. Ул бик тәҗрибәле кеше. Ул үзе һәрбер герой булып мизансценалар куйганда бик күп эшләде. Мин уйлыйм, аның белән эшләве безнең менә яшь артистларга бик файдалы булды. Ә безнең яшь артистлар монда байтак кына катнаштылар. Төп партияны башкаручы Гульнора Гатина. Икенче премьерада башкарды Гульнара Низамова. Ул Ания Туишеваның кызы, безнең яраткан җырчыбыз. Алар икесе дә безгә бик безнең операга килешеп тордылар. Тәңгәл килде аларның тавышлары. Һәм шуны әйтәсем килә, бу операда бик күп яшьләр катнашты. Бездә консерваторияны бетергән. Бездә үскән артистлар катнашты. Филюс Кахиров, Шахали булып, Артур Исламов. Менә хәтта берсендә онытмаска мин үзем белән алып килдем бу программаны. Венера Ганиева катнашты, Үтәмеш ханның тәрбиячесе булып. Яромир Низамуддинов, Иван Грозный булып, икенче спектакльдә катнашты. Марат Мухаммаджанов Мәскәүдә анансы, ул татар яшь җырчысы. Ирек Фаттахов, Сервер Кадиров, ул безнең менә яшь артистлар. Иң яше Үтәмеш хан булып җырлады һәм артист булды. Арслан Сибгатуллин, 5 яшьлек. Ә икенче көндә Карим Галиев. Менә шундый артистлар катнашты. Инде Иван Грозный булып беренче көнне җырлады Әхмәт Агади. Шахали булып безнең яраткан җырчыбыз Илһам Валиев. Икенче көнне. Анастасиялар безнең шулай ук 2 булды. Беренче көнне җырлады Александра Саульская-Шулятьева, ә икенче көнне Дарья Рябинкансы Красноярстан. А Саульская-Шулятьева Мәскәүдән. Шунысын да әйтеп китим әле мин сезгә кушылып. Минем либретто буенча Иван Грозныйның хатыны Анастасия көмәнле булырга тиеш. Беренче көнне чынлап та бутафорский көмәнле булып җырлады. Ә икенче спектакльдә Дарья. Ул чын мәгънәсендә натураль үзе 7 айлыкмы? 7 айлык көмәнле белән җырлады. Ул үзе теге табигый рәвештә тыеп җырлады. Шул ягыда кызык булды. Мин шунда әйткәндә, ул репетицияләрдә шул хәтле мизансценалар катлаулы. Ул егылырга да тиеш, төрле позаларда җырларга тиеш. Мин куркып та куйдым. Бер нәрсә булмасын дип. Студиябызда кунакта Татарстанның халык шагыйре, Россия дәүләт премиясе лауреаты Ринат Харис һәм композитор, Россия Федерациясының атказанган сәнгать эшлеклесе Тукай премиясе лауреаты Резида Ахьярова. Без Сөембикә операсының премьерасы турында сөйләшәбез. Ринат абый, табигый ки татар җәмәгатьчелегенә хас бер әйбер бар. Яңа әйбер күргәннән соң фикерләр бертөрле генә булмый инде ул. Менә бездә интернет киңлекләрендә мондайрак фикерләргә очрадык. Шахали образы анык ук түгел дибрәк язып чыктылар. Менә үзегез ничек дип фикерлисез? Ул бит инде сезнең иҗат җимеше. Шахгали тарихи ул үзе бик үзенчәлекле кеше булган, юан, хатымша кеше булган. Аны бер тарихчы да теге матур итеп тасвирламый. Әмма ләкин операга Сөембикә янына, гүзәл Сөембикә янына андый теге мишкә кебек юан, әйбит, хатын-кыз тавышлы кешене чыгарып булмый. Ул бераз гына безнең зәвыгыбызга батмый, хилафлык китерә. Шуның өчен минемчә безнең әсәрдә Шахали образын башкаручы 2 артистыбыз да, Филюс Кахиров та, Илһам Валиев та, алар үз урыннарында иде. Алар минемчә
үзләрен әйбәт күрсәттеләр. Мин, мәсәлән, спектакльне карап, мондый шагали образлар белән килештем. Димәк, опера иҗат әсәре буларак, монда инде төгәл тарихилык принцибын гына саклап бетереп булмый. Сәнгать әсәрендә нигез тарихтан алына. Сөембикә бар, аны Мәскәүгә озатканнар, аны озатучылар сулых, сугыш булмау бәрабәренә безнең кешеләр эшләгән, Иван Грозный килгән, аның белән Шагали килгән, Казанны алырга теләгәннәр, Сөембикәнең фавориты Кошчак булган, алар арасында мөнәсәбәтләр булган, бер тарихчы булай яза, бер тарихчы булай. Бөтенесен без бит тарихи әсәр язмадык. Галимнәр тарихи әсәр язарга тиеш. Без тарихи вакыйгаларга, тарихи шәхесләргә нигезләнеп, без сәнгать әсәре тудырырга тиешбез. Операда мәхәббәтсез була алмый. Мәхәббәт бөтен оперларның нигезендә аркау җибе, я булмаса умыртка баганасы, ул мәхәббәт. Сөембикәнең мәхәббәте, Сөембикәнең язмышы, ул ана мәхәббәткә бәйле. Һәм Сөембикәне бер сүз белән характерласаң, бәяләсәң, аның бер ариясында, соңгы ариядамы ул җырлый, ни дип? Күк капысы нигә ачылмыйсың? Аннар әйтә, күк капысы артында бит инде Аллаһ Тәгалә язмыш белән идарә итүче ниндидер бер илаһи көч бар, бит. Шунларга мөрәҗәгать итеп әйтә. Бәхеткә дип туган дала кызын тәхет биреп газап чиктердем ди. Мине 3 мәртәбә кияүгә бирделәр ди. Мин 1 мәртәбәдә дә ир кешегә кияүгә чыкмадым. 3 мәртәбә мине тәхеткә кияүгә бирделәр ди. Менә монда Сөембикәнең образы. Ул бит хатын-кыз булып, менә 32 яшьлек өлгергән Шибәр ханым, бит, 3нче иреннән дә мәхрүм булып кала. 4 яшьлек Үтәмеш дигән улы белән, бит. Менә андый хатынның трагедиясын, хатын-кыз буларак трагедиясын. Шуның өстенә безнең ил өстенә килгән иң катлаулы вакытлар, иң катлаулы чорлар. Бер якта мәхәббәт, уртада улы, тагында уртадарак үзенең язмышы, иң зур бөтенесен бергә укмаштырып тора торган ил язмышы. Шушында Сөембикә менә нәрсә эшләргә тиеш. Менә без композитор белән һәм кую группасы белән шушыны күрсәтергә булдык. Әлбәттә, бу эш минем карашымча, менә мин теләгән, минем идеалдан ерак булмады. Якын. Резида ханым, менә музыкаль гәүдәләнешкә килсәк, операның состав өлешләре булган арияләрне, ансамбльләрне, хорларны иҗат итү кыен булдымы һәм узак язылдымы музыка? Музыка бик артык зак язылмады. Аның менә язылгач инде төп эше башланды. Чөнки кайбер үзгәртүләр керде. Без менә Шахали турында хәзер сөйләде Ринат абый. Башта ул партияларны режиссер уйлаган иде бирергә контртенор дигән тавышка. Һәм ул тавышка язылган иде. Ул партия. Һәм Грозный партиясе. Ул хатын-кыз тавышына якын. Бик югары тенор. Меццо-сопранога ошаган контртенор. Һәм Иван Грозный да безнең башта бас иде. Аннары ул Иван Грозныйга 21 яшь. Ул чорда. Без аны уйладык тенор итергә. Һәм ул контртенорлар башта безгә башкарып та карады. Ул тавыш безгә бер дә ошамады. Һәм режиссер без уйлаганча, мин уйлаганча тенорга бирергә уйладык инде. Ризалаштырдык. Мин операны на едином дыхании диләр. Бер сулышта яздым. Бер тында. Бер тында башлагач
язып бетергәнчегә кадәр мин туктамадым. Һәм ул сизелеп торадыр менә операны тыңлаган кешегә. Чөнки ул шундый бер бөтен әсәр булып чыкты. Шуның эчендә миңа язырга бер дә авыр булмады. Чөнки минем тәҗрибәм зур диярлек ул жанрларда. Айрым хорлар да язган бар, төрле кантаталар, одалар, оратория, балетта да безнең хор бар. Анда байтак кына хор күренешләре. Һәм шагыйрь мәхәббәтендә дә төрле дуэтлар, хорлар, ансамбльләр. Һәм монда да безнең әлбәттә опера жанры ул таләп итә шундый ансамбльләр, хорлар кертүен. Мин бу операны бик рәхәтләнеп яздым. Мин бу операны күптән язырга, бу темага опера язырга күптән хыялланадырым. Ринат абыйның бу темага либретто язуын бик рәхәтләнеп кабул иттем. Без зак эзләдек бу теманы. Төрле темалар опера өчен. Һәм менә опера театры тукталды Сөембикә операсында темасында. Мин уйлыйм, бу бик көтелгән нәрсә безнең халык өчен дип. Чөнки бик күп кешеләр минем Сөембикә җыры бар бит. Бу операдан өзек түгелме дип гел инде ясрадылар. Ул җыр язылган иде берәр 30 ел элек. Разил Вәли сүзләренә. Разил Вәли сүзләренә аны Фуат Шакирович Мансуров бик еш башкарды. Төрле концертларга кертте, ул оркестр белән яңгырый, аны Венера Ганиева башкарды. Һәм шул әсәрдән соң гел сырыйлар иде. Ул мине бер шидрый бу тема, чынлап әйткәндә, чөнки андый опера язасым киләдер. Һәм ниһаять менә ул тормышка ашты. Инде менә бу халык көтте дип әйтегез, чыннан да Казанда гына түгел, Россиянең башка шәһәрләрендә дә көтәләрдер дип уйлыйм. Менә бу операны Ринат Максимович төбәкләргә алып бару идеясенә ничегрәк карыйсыз? Мөмкин булырмы? Төбәкләргә алып бару идеясына мин бик әйбәт карыйм. Менә интернетта язучылар да барысы да диярлек шулай шуны таләп итәләр. Моны Нью-Йоркка барып күрсәтергә кирәк, Парижга, Мәскәүгә алып барып, Оренбургга, Уфага дип язалар. Бу күпмедер дәрәҗәдә бу опера белән таныш кешеләр. Инде операны күрмәгән кешеләр, опера турында ыңшын гына ишеткән кешеләр, әлбәттә безнең бу әсәребез турында башкачарак фикердә торалар. Безне тәнкыйтьләргә тырышалар, хәтта кимсетергә тырышучылар да бар. Менә шушы җәһәттән килеп минем хәтеремә бер Пушкинның эпиграммасы килеп төште. 1836 елда сез беләсез инде Глинка Иван Сусанин дигән опера яза. Аны шулай ук тәнкыйтьлиләр. Пушкин ул премьерада була һәм былай дип яза. Смотря сию новинку, зависть, злобой омрачась, пусть скрежещет, но уж Глинку затоптать не может в грязь дип яза. Менә безнең операны карамыйча тәнкыйть итүчеләргә Пушкин 1836 елда язып биргән. Җавап язган. Бу операны башка шәһәрләргә алып чыгу, төбәкләргә алып чыгу. Әлбәттә, бу бик кирәкле эш. Әмма ләкин аның техник сәбәпләре бар. Сез үзегез беләсез, аның сценографиясы гаҗәеп үзе бер метафора. Сөембикә манарасын аударганнар да, ауган Сөембикә манарасы эчендә бара бөтен хәрәкәт. Бу тиздән Казан ханлыгы егылачак, авачак дигән ишарә. Шул ук вакытта операның бөтен вакыйгасына ниндидер бер башка аһәң, башка яңгыраш бирә торган метафора.
Инде менә барлык тамашачыларыбызга да күрми калганнарына бигрәк тә күзне көтәсе кала. Дөресәге язны, апрельдә караячакбыз, әйбәтле, Аллаһ бирсә. Сезгә зур иҗади уңышлар, дәвамлы булсын. Яңа опералар кала. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, студиябезнең бүгенге кунаклары Сөембикә операсы авторлары, композитор, Россия Федерациясының атказанган сәнгать эшлеклесе Абдулла Тукай премиясе лауреаты Резида Ахиярова һәм либретто авторы Татарстан Республикасының халык шагыйре Россия дәүләт премиясе лауреаты Ренат Харис булды. Алар белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк.